Николаевка районы Зур Чиркли авылында туып үскән. Хөрмәтле әбиебез, сугыш чоры баласы. Күп балалы ана Розания Азимжан кызы Каримовага 26 гыйнварда 84 яшь тула. Олы гомер тантанасы белән чын күңелдән аны мин, оныгы Багапов Руслан, тормыш иптәшем Гүзәл, оныкчалары Амир, Ислам һәм Софиечка котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. Әбиемнең гомер юлы бер китап язарлык. Әнисенең карынында 3 айлык вакытында әтисен 1939 елында армия сафларына алалар. 1941 елны илебез күләмендә дәһшәтле сугыш башлана. Бу якты дөньяга туганда ук әбием ятим кала. Чөнки яу кырларыннан кызганычка каршы әтисе исән кайта алмый. Карт әбием 22 яшендә тол хатын калып ялгызы баласын үстерә. Буй җиткән сылу кыз күрше егетен бабабыз Алига кияүгә чыгып, матур тормышларын барлый башлыйлар. Әбиебез хәләл җифете белән бергәләшеп 8 бала тудыралар. Аларны үстереп, бик зур туйлар ясап, олы тормышка урнаштыралар. Тынлык белмәгән кеше буларак ул 20 ел тимер юлда эшләгән. Хезмәт яратучан кеше буларак балаларында да бу сыйфатны тәрбияләгән ул. Аның күркәм йөзе һәм кунакчыллыгы күпләргә үрнәк булып тора. Әбиемнең бер баласы Айса абыем Афганистан сугышларында катнашкан һәм дошманнарга каршы көрәштә бик каты яраланып, сәламәтлеге шикләнгән килеш өйгә кайта. Кызганычка каршы 5 ел Саратов шәһәрендә укып дипломын алса да, авыру сәбәпле якты дөнья белән хушлаша. Бала югалту кайгысын кичергән ата-ананың хәлен үз башыннан уздырганнар гына аңларлар. Минем хатыным Гүзәлнең дә әбисе бик яшьли үлеп киткәнгә, минем әбиемне ул үзенеке сыман күреп хөрмәтләп яши. Балаларыбыз Амир белән Ислам һәм Софиечка бик тә якын күрәләр аны. Кадерлебез, тынгысыз җанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, бала җанлы һәм эшкерсез булуың. Безнең шатлык борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт. Син өчен күңелебездән туган көнең белән котлыйбыз. Һәр туар тагың шатлык белән атсын. Ходай саулык, сәламәтлектән айырмасын. Бәрәкәтле, озын гомер насыйп итсен. Җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе бер кайчан да ташламасын. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен. Сызламасын аяк кулларың. Ширне белмә, кайгы хәсрәт күрмә. Яп-яшь булып калсын күңелең. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк, синнән җылы алып, һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Хөрмәтле Розания Азимжановна, олы туган көнегез мубарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Әбейім әкиет сөйледі, әбейім ишекті көйледі, сөзлерінің ең назлама турын, әллүкки күйіне көйледі, сөзлерінің ең назлама турын, әллүкки күйіне көйледі. Сапсықтай болмағыз балалар, кәкөктей болмасын аналар. Әбейегіз сөзін тыңласағыз, бәхетлі болырсыз балалар. Әбейім әкиет сөйледі, әбейім бәхетлер көйледі. Dünyada бар кешедә яхшы, яманнар бар балам димәде. Dünyada бар кешедә яхшы, яманнар бар балам димәде. Сапсықтай булмагыз балалар, кәкүктәй булмасын аналар. Бәхетле булырсыз балалар.
Әллүкинің күйін үйретті әбігін еске алырсың деп Әллүкинің күйін үйретті Сапсықтай болмағыз балалар Кәкөктей болмасын аналар Әбігіз сөзін тыңласаңыз бәхітлі болырсыз балалар Сапсықтай болмағыз балалар Кәкөктей болмасын аналар Әбігіз сөзін тыңласаңыз бәхітлі болырсыз балалар Әбігіз сөзін тыңласаңыз бәхітлі боларсыз балалар